Бабам Галимжан Абубакир Галимжан улы. Ул Балташ районында Карелия ауылында туган. Ул 2 ел армияда булган. Армияга барганчы ул колхозда эшләгән. Сугыш башлангач минем бабамны фронтка җибәрәләр. Ул танкист була. Ул күп җирләрне фашистлардан коткара. Ул Берлинга кадәр җитә. Сугышта күрсәткән батырлык өчен аны 2 Дон ордены белән бүләкләнә. Аңа тагын 1 Дон ордены бирсәләр, ул Советлар Союзы герое булыр иде. Аның күп медальләре бар. Сугыш беткәннән соң минем бабам Балташтагы МТСда бригадир булып эшләгән. Аннары колхозда тракторист булып. Мин бабамга рәхмәт әйтер идем. Сугышны җиңгән өчен һәм безгә тынычлык алып килгән өчен. Мин аның белән бик горурланам.